Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler. Allah subhanahu ve teala hayırlı turmuşlar nasip etsin. İlk günlerimizge tınçlık, gönüllerimizge iman, tenlerimizge selametlik, ailelerimizge bereket, muhabbet nasip eylesin Allah subhanahu ve teala. Şimdi bugün bek şunday bizim bir belgilengen, belgili bulgan bir gün, ул да булса 1941 елның 22 июнендә шушы фашистлар тарафыннан безнең илебезгә һөҗүм итеп бер сугыш башланган көн. Бу сугышның безгә тәэсире әлбәттә шушы Советлар Союзы дип әйтик инде, ул вакытта Советлар Союзының күпме халкы шушынарга шушы фаҗигадан зарар күреп, һәрбер гаиләгә бер ниндидер бер кайгы хәсрәт килгән. Кемдер фронтта, кемдер биредә бик авырлыклар кичергән вакыт. Ләкин анарга да карамастан, мөмин мөселманнар бер вакытта да үзләренең юлларыннан тайпылмаганнар. Без һәр вакытта шуны әйтәбез, ягъни без мөмин мөселман буларак. Хәтта ул вакытта әнә инде бу җиһадтыр, бу дошманга каршы көрәшү безгә илбашы чакырды, әйдәгез бергәләшеп чыгыйк, илебезне яклыйк дип. Инде мөфтиләр ул вакытта ике мөфти, Габдрахман Расули Россия һәм Себер җитәкче Себер территориясендә булган мөфтият дип атала ул вакытта. Һәм Азиядә булган, һәм Кавказда булган мөфтиләр инде Ишан белән алар икәүләшеп ул вакытта шушындый фәтва чыгаралар. Ягъни олы галимнәр, зур галимнәр, икесе дә ишаннар, икесе дә зур кешеләрнең балалары, зур галимнәр, гыйлем әһелләре. Ягъни болай гына әйтмәгәннәр. Болай гына килеп чыкмаган. Бүгенге көндәге теге тегеннән моннан алдым да, бу җиһадмы түгелме икән димәгәннәр, җиһад дигәннәр. Хәтта мөселманнар ул вакытта үзләренең шушы булган, үзләре дә ач ул вакытта, дөресен әйтергә кирәк, җитешсезлек һәм акчалар җыеп, танклар, самолетлар сатып алып, шушылай фронтка ярдәм иткәннәр ул вакытта. Һәм инде Аллаһның рәхмәте белән әнә шул җиңеп тә чыкканнар. 4 ел буенча, 5 ел буенча барган шушы сугыш инде аннан соң 49 елга кадәр, 47 елга кадәр, мәсәлән, төрле-төрле җирләрдә, аннан соң да әле фетнәләр баш күтәрәләр 50 елларда, 60 елларда тегерле теге Чехия булсын, Венгрия булсын, шундый җирләрдә күтәрелеп барыбер үзенең неен, очкыннарын күрсәткән шушы фашистларның шушы безнең халкыбызны, илебезне, ватаныбызны, безнең ватаныбызга хыянәт итәргә теләгән шушындый кешеләр әле күп еллар тәэсире булган. Әле бүгенге көндә кадәр дә бара бу мәсьәлә. Чөнки Аллаһ субхана тәгалә бу халыкны милләтләргә карамыйча берләштергән, үзенә бер ватан булдырган һәм шушы ватанга бер мәхәббәт булдырган. Күпме әнә шушы кайгы-хәсрәт кичергәннәр. Бик кайгылы вакыйга, кайгылы шушындый килеп чыккан нәрсә, шу сугыш күркәм әйбер түгел. Сугыш кердеме, анда баткаклык, анда кеше хәсрәте, анда фаҗига, анда төрле-төрле кайгы-хәсрәт, югалтулар. Шуңа күрә Аллаһ субхана тәгалә күрсәтмәсен. Шуңа күрә без бүгенге көннәребездә мөмин мөселманнар нәрсә дибез? Аллаһ субхана тәгалә әнә Ибраһим галәйһиссәлам вакытыннан миңа кеше буларак, кеше каны түгелү кирәкми, мин сезгә корбан дигән төшенчәне белгертәм ди. Безнең дә шушы корбаннарыбыз Аллаһ субхана тәгалә безнең гаиләләребезгә килә торган инсан, кеше кулы корбаннарыннан саклап кала торган, тынычлык, иминлекне саклап кала торган бер корбаннар булсын. Кеше каны акмасын, кеше күз яшьләре акмасын, кайгы-хәсрәттән, Аллаһ Тәгаләгә мәхәббәттән кеше күз яшьләре аксын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә мәхәббәттән күз яшьләре аксын, җыларга насыйп итсен. Әмма инде шушы төрле-төрле кайгылар, фаҗигалардан Аллаһ субхана тәгалә күз яшьләреннән, кан түгүләрдән сакласын. Һәрбер бүгенге көндә дә гаиләләр бар, ягъни теге алдагы җирләрдә, алдагы фронтның алдагы ниләрендә балалары, ирләре, туганнары исән сау шунда көрәшәләр, шунда киттеләр, исән сау әйләнеп кайтырга насыйп итсен аларга да. Инде Корбан гаетенә дә әзерләнәбез. Аллаһ субхана тәгалә безгә шушы бер олы бәйрәмне бирде. Исмаил галәйһиссәлам белән Ибраһим галәйһиссәламның вакыйгасын аңлатты. Ягъни миңа кеше корбаны кирәкми, диде Аллаһы Тәгалә. Кешене корбан итмәгез, бер-берегезне корбан итмәгез. Шулай ук инде әнә миңа шушы сезгә билгеләнгән йорт хайваннарыннан булган сарык булсын, куй булсын, кәҗә булсын, яки инде шулай дөя, сыер, яки бер шушындый хәзер телгә керде дә буйволлар дип, буйвол сыер җенесеннән. Шуңа күрә сыерлардан дип әйткән, дөяләрдән булсын, шушындый хайваннарны чалыгыз диде. Кайберләр әйтә, тавыктыр, әтәчтер ярыймы ди. Юк, андыйлар ярамый бездә, аның ише нәрсәләр юк. Корбан теге корбан булды да, бөтен нәрсә корбанга чалына дигән сүз түгел. Ау, киекләр, ягъни ау хайваннары, киекләр дә, кыргый хайваннар корбан булып чалынмый, рөхсәт ителми. Хәтта аучылык ниндидер бер үзеңнең холодильнигың тулы ит булды исә, бары тик үзеңә кызык өчен ауга чыгу, кыргый киек хайваннарны үтерү бездә бик катгый мәкрух. Ярамас алай. Чөнки аларның Алла әгәр дә зарар китерә торган бүреләр булса, ул вакытта, мәсәлән, нидер зарар китерә торган бер хайваннар булса, ул вакытта бер фәтва алып, аларга каршы нитергә була, көрәшергә була, аларны атырга нитергә була, әгәр дә кешеләргә һөҗүм итә башласалар. Ләкин бу мәсьәләдә мәкрух нәрсәләр. Синең өеңдә ашарыңа бар, бөтенесе бар, ярый торган эш түгел. Хәтта Коръәндә әйтелсә дә. Мәсәлән, нәрсә дип әйтелә? Хаҗ вакытында гына аучылык кылмагыз ди. Кемнәргә әйтелә? Аучылык белән шөгыльләнгән кешеләргә. Балык тотарга ярый, балык та ау төшенчәсенә керә. Ләкин хаҗда бигрәк тә киек хайваннарга, ягъни шушы кыргый хайваннарга аучылык рөхсәт ителми, харам дәрәҗәсенә керә. Мондый вакытта мәкрух. Мондый вакытта ярамас аучылык белән шөгыльләнү. Ни өчен? Чөнки кызык өчен. Кызык өчен эшлисең. Үзенә күрә бер спорт дип тә игълан итәләр. Ярый торган эш түгел. Алың да, алар да Аллаһ Субхана Тәгаләнең бер җанварлары, мәхлуклары. Синең балаларыңа сиңа шулай берәр көчлерәк булган, синнән югарырак булган, югары дәрәҗәдәге булган бер мәхлук аучылык башласа, менә күрәбез бит, Планета обезьян дигән киноларда адәм балаларын клеткаларга элергә, читлекләргә ябып куялар, матур күренеш түгел бит. Шуның кебек. Шуңа күрә без әзерләнәбез, йорт хайваннарыннан дидек. Сарык, куй, кәҗә кебекләрдән бер кешегә бер. Сыер, дөя кебекләрдән 7 кешегә бер була. 7 кеше катнашса. Безнең мәзхәбебездә, безнең мәзхәбебездә 7 кеше дә ниятләргә тиеш корбанга дип. Арада берсе иткә дип ниятләгән булса, ул вакытта корбаны кабул ителми җидесенеке дә. Мин бары тик корбан чалмыйм, мин иткә ниятлим ди. Хәнәфи мәзхәбе буенча бу рөхсәт ителми, ягъни аларның башкаларының да итләре корбанлыктан кабул ителми. Шафигый мәзхәбендә кабул ителә. Ләкин безнең биредә бер мәзхәбебез. Мин анда күчеп торсам буламы соң? Мин күршенең баласы булып торсам буламы соң дигән кебек. Күршенең балаларының әтиләре бер генә көнгә әтиләре булып торсам буламы дигән кебек бер ниндидер бер фикер, начар фикер кебек дип әйтик инде. Син моны өйрән, моның белән яшә. Бер бара торган юлың булсын. Шуңа күрә инде чала торган вакытлар да 28 әнә июньгә туры килә безнең Корбан гаете, иншалла Субхану Тәгалә насыйп итсә, исән сау булсак, инде мәчетләрдә, кайбер мәчетләрдә бар, кемдер заказывать итә, кемдер нишләтә. Әлбәттә, аннан да. Ләкин хайванны карарга кирәк. Бик миннән теге хуҗасыннан, миннән киткәнчә хуҗасына җиткәнчә дип кенә түгел, бер үлер дәрәҗәдәге яки бер гарип, ниндидер җитешсез булган берәр әгъзасы кимчелекле булган хайваннар ярамас, кабул ителмәс. Аллаһ Субхану Тәгалә каршында син саран булып кабул ителерсең, күренерсең дә. Сараннарның, әнә беләбез, саран дигән бер агач бар җәһәннәмдә, аның ботаклары саранлык дигән кешеләрдә, дөньяда шул саранлык дигән ботаклары җәһәннәмгә сөрәп керер ди. Шуңа күрә шушы кимчелексез булсын, сау-сәламәт булсын. Син аны чалсаң да, кешеләргә таратканда да, яки үзең ашасаң да, ашарлык дәрәҗәдә булсын. Шундый хайваннар булсын. Колаклары бер яртысыннан артык киселмәсен, мөгезләре яртысыннан артык сынмаган булсын, тояклары, ягъни чатанларлык дәрәҗәдә булмасын, күтәрәмгә калган булмасын. Шундый хайваннар. Аны аннан соң ничек бүлергә, ничек нитәргә соң, ничек ниятләргә соң? Үзем, һичшиксез, үзем чалыргамы дигәндә, әгәр чалганың юк икән, Кискәнең юк икән бугазын хайванның. Берәр кешедән чалдыр. Берәр кеше чалып бирсен, тунап бирсен. Әгәр дә инде син үзең булдыра аласың икән, бисмиллаһи, Аллаһу әкбәр дип инде синнән килде, сиңа кайта, я Раббым дигән догасын укып шулай чаласың. Шуннан соң аны бөтенесен таратып бетерергәме соң бу өч? Хәзер инде өчкә бүлүне ваҗиб дәрәҗәсенә керттеләр. Өчкә бүлү ваҗиб дәрәҗәсендә түгел. Телисең икән бөтен итне үзеңә калдыр. Телисең икән бөтен итне таратып бетер. Телисең икән иң хәерлесе. Үзеңә дә калдыр бераз ашарга, ашкаңа кушып кайнатканда корбаннан китсен дип, корбан ите дә керсен шунда дип. Бер мәҗлестә җый, мәҗлес кунакчыллык. Шулай ук инде фәкыйрьләргә дә тарат, алар да шатлансын. Бу хәерлесе. Ләкин ваҗиб дәрәҗәсендә күтәрергә ярамый. Шулай тиеш дигән дәрәҗәдә түгел. Хәерлесен эшләргә кирәк. Аллаһ Субхана Тәгалә хәерлесен насыйп иткән. Инде ул 5 көн буенча безнең тәшрик тәкбирләре була, бара. 4 көн буенча, мәсәлән, мәсәлән, тәшрик көннәре. 5 көн буенча дибез, мәсәлән, шушы нидән, Гарәфә көненнән башлана безнең. Иртәнге намаздан соң, һәр фарызлардан соң, сәлам биргәннән соң, сәлам догасын укыганча кадәре Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ла илаһа иллаллаһу, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хамд дип тәшриклар әйтәбез. Һәр 5 намаздан соң. Ул инде 4нче көнгә 28-ннән соң, 20, мәсәлән, 27-се башласак, 28-е, 29-ы, 30-ы һәм инде 1 июль көнне икенде намазыннан соң тәкбирләр бетә. Кайберләр иртәрәк бетерә. Кайбер җирлектә шушы 5нче көнгә кадәр икенде намазына кадәр корбан чалуда күрсәтелгән, мәсәлән, Хәнәфи мәзһәбендә булган кайбер илләрдә, Төркия, мәсәлән, Пакистан кебек илләрдә алда рөхсәт ителә 5нче көнгә кадәр чалырга. Без инде корбан гаетенең 3нче көнендә тәмамлыйбыз. Бездә шундый бер гадәт. Ләкин тегесе кабул ителәме? Хәнәфи мәзһәбе буенча андагы галимнәр кабул иткәннәр икән, кабул ителә. Шуңа күрә тегендә монда ыргытырга да ярамый. Сөякләрен нишләргә, тиреләрен нишләргә? Тире җыючылар булса, бирергә кирәк. Тире җыючылар булмаса, инде әлбәттә, ничек аны, нәрсә эшләргә? Яки күмеп куярга, яки булдыра алмасаң инде, иң кимендә. Чәкләрен, ниләрен бер бас казып, этләр теге кешеләр җөрми торган, өстенә тышка чыкмый торган җирләргә күмеп куйсаң хәерлерәк. Ләкин этләргә бирергә ярыймы соң дигәндә, мәсәлән, өйдәге эткә әлбәттә бирәбез. Ләкин инде урамда аунап ятса, тегендә баш аунап ятса, монда тире аунап ятса, тегендә эчәге аунап ятса, ул корбан нәрсә ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә? Сезнең корбанлыкларыгызның ите дә, каны да, тиресе дә миңа, җоны да миңа ирешми. Сезнең тәкъвалыгыгыз ирешә. Нәрсә дигән сүз? Калганын дөньялыкта үзегез пак. Ад-динун назафа. Ислам дине чисталык, паклык белән карагыз. Чөнки кайбер вакытта күрәбез, менә корбан җиткәч, шулай бик итәләр, теге, тегендә монда ыргыталар. Һәм инде дошманнарның теге телләренә кермәс өчен бик җан бар теге мәрхәмәтсез рәвештә кыланмыйбыз. Корбаннарны чалганда да. Матур иттереп. Алар да мәхлук, Аллаһ Тәгаләнең мәхлуклары. Безгә ул хайваннар, безгә әҗер савап җыйсын өчен, җәннәткә кертер өчен, Аллаһ Тәгалә каршында бер вазифабызны үтәттерер өчен Аллаһ Тәгалә тарафыннан ул хайваннар бирелгән. Корбан гаете дә шуңа күрә олы бер бәйрәм. Аллаһ Субхана Тәгалә хәерлесе белән шушында 28 көнне бергәләшеп, җыелышып үткәрергә насыйп итсен. Ул инде ул көнне ураза гаетендә кебек түгел, Корбан гаетендә иртәнге намазга җыелып, иртәнге намаздан соң кояш чыкканнан соң бер ярты сәгатьтән соң укыла торган. Чөнки биредә кешеләр төрле-төрле җирдә дә корбаннарын чалалар, шуңа күрә иртәрәк теге гаеттә, ураза гаетендә сәгать 7-гә, 8-нче яртыда җыелган идек. Биредә инде иртәнге намазга җыелабыз, иншаллаһ тәгалә. Аллаһ субхана тәгалә шушы киләчәк корбаннар, корбан гаетләребезне кабул итсен. Биредә булганнарга хәерлесе белән корбаннарын чалырга насыйп итсен, хаҗга киткәннәргә хәерлесе белән хаҗларын үтәп, безгә дә аларның догаларының бер тәэсире насыйп булсын. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабнар.